Мостафа ага, Азатлык студиясенә хуш килдегез. Исәнмесез. Азатлык тыңлаучылары һәм укучылары өчен сез билгеле мәшһүр шәхес. Сезне яраталар, татар активистлары, интеллигенция, зыялылар яраталар сезне. Нобель тынычлык бүләгенә дә быел тәкъдим итәргә җыеналар безнең татар зыялыларыбыз. Шуңа күрә сезгә бирелгән сораулар да күп булды. Мин аларның бәлки икесен генә сезгә бүген бирәм. Татарстаннан журналист Илфат Фәйзрахманов соравы. Сез бердәм татар халкының, ягъни Кырым татарлары да, Казан татарлары да, башка татарларның да бер лидеры була алыр идегезме? Әлбәттә, мин мотлака лидерлек дәгел дә, әмма Казан татарлары olsun, башкортлар olsun, башка төрки халыклар olsun, hep biz kardeşlerimiz. Ve elimden geleni elbette bu biz kardeşlerimize ne yapılacak olsam onu yapmaya çalışacağım. Ama her bir toplumun, her bir halkın kendi liderleri var. Biz o liderlerle beraber oturup koordinasyon yapıp bir karara gelebiliriz. Казан татарларының өмете бармы? Хокуклары өчен көрәштә. Elbette bu Kazan Tatarlarının olsun, Başkurtların olsun onların aktifliğine bağlı olacak. Eğer de biz bekleyecek de tepeden bize hürriyet, azatlık gelecek desek olmayacak o. Bizim geleceğimiz özümüze bağlı. Biz daima o kardeşlerimizin işbirlik yapmaya, birbirimize destekçi olmaya elbette daima hazır olacakmız. Минтимер Шәймиев белән очраштыгыз. Аның әйтүләре турында бик яхшы фикердә, аны хөрмәт итәсез дип беләбез. Татарстанның хәзерге президенты Рөстәм Миңнеханов белән очрашырга теләр идегезме? Ben onu görüşmedim ama aslında çok büyük de isteğim yok. Çünkü onun fikrini bilemem, onun niyetini, onun vazifesini bilemem. Ne konuda konuşacak? O çünkü kendi özüne karar almayacak. O yalnız Moskova'dan gelen kararları yerine getirmeye, onun becermeye çalışacak. Onun için bunun onun konuşacak yerine onun sahibinin, emir vergen insanlarla görüşsek daha faydalı olacaktır. Менә Азатлык сәхифәсенә килгән сезгә бер теләкне дә укыйсым килә. Без Мостафа агага зур хөрмәт белән карыйбыз, аңа зур сәламәтлек телибез. Без Казан татарлары, Кырым татарлары белән горурланабыз. Шушындый лидерлары булу өчен безгә сезнең белән берләшергә һәм бер-беребезгә ярдәм итеп уртак көрәштә азатлыкка ирешү өчен бер сафка басарга кирәк дип язган безнең укучыларыбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Sağ olun. Ben de teşekkürlerimi bildirmek isteyeyim bu arkadaşlarımıza. Çünkü ben bilemem o Kazan'da olsun bizim destek etip okupantlar çıksın Kırım'dan diyen ki bu şeyler numayişler yapıyorlar. Biz onlara çok minnettarız. Çünkü o rejimde öyle eylemler yapmak elbette büyük risk. Ama biz onu hürmet edemiz insanlara. İnşallah biz Tataristan'da bir zamanlar serbest olacaktır. Biz ona umudumuz var.